һәрвакыт хәрәкәттә, актив эшчәнлек алып баралар, иҗтимагый яктан әһәмиятле булган проектларны уйлап табалар һәм чынга ашыралар. Актив, зирәк, сәләтле, җаваплы һәм креатив татар яшьләре. Добрый вечер, дорогие друзья! Хәерле кич, исәнмесез, хөрмәтле дуслар! Мы искренне рады приветствовать вас на юбилейной пятой церемонии награждения лучших татарских проектов «Хәрәкәт». Ә безнең кичәбезне Казаннан килгән кунагыбыз, талантлы җырчы, Алтын Барс премиясе лауреаты Рамиль Закиров ачып җибәрде. Һәм шулай ук Мәскәү шәһәренең югары уку йортларында эшләп килүче якташлыклар вәкилләре, кызлар, егетләр, зур рәхмәт сезгә! Проект «Хәрәкәт» за 5 лет стал одним из самых масштабных татарских молодежных событий в Москве. За 5 лет множество национальных проектов начали свой путь с платформы «Хәрәкәта» и успешно развиваются и по сей день. Әйе, чыннан да бу 5 ел эчендә бик күп эш эшләнелгән. Катнашучы проектлар саны һәм аларның сыйфаты ел саен арта барды. Ә кайчандыр Хәрәкәт барыбыз өчен дә башланып кына киткән иде. Кайчандыр без Азат белән беренче тапкыр бу бәйгене алып барган идек. Кайчандыр татар яшьләре үзләренең проектлар базында эшли генә башлаганнар иде. Ә бүген без сезнең белән бергәләп шушындый матур залда Хәрәкәтнең 5 еллыгын уздырабыз. Сегодняшний «Хәрәкәт» является рекордсменом по многим показателям. Мало того, что сегодня приехало рекордное количество артистов и участников, впервые количество номинаций увеличилось до семи. Впервые зрители сами будут выбирать победителя в одной из номинаций в режиме реального времени здесь и сейчас. И впервые «Хәрәкәт» будем вести не только мы, а и наши талантливые коллеги из Казани. Каршы алыгыз, дуслар, Казаннан килгән кунакларыбыз, безнең белән бергә алып баручы егетләребез Батыр һәм Рөстәм! Сәлам, сәлам, Мәскәү татарлары! Хәерле кич, Мәскәү! Без чынлыкта сезнең каршыгызда шундый матур чарада чыгыш ясарга бик нык шатбыз. Һәм инде безгә шундый тәкъдим килгәч, без икеләнмичә ризалаштык һәм монда килергә булдык. Һәм, Рөстәм, без бүләк тә алып килдек бит, әй бит? Әйе, без, әлбәттә, Казаннан килеп, буш кул белән килмәдек. Безнең сезгә бар бик зур сәлам! Дуслар, шулай ук бүген безнең, әлбәттә инде, җанлы шундый шәп җырлар булачак. Биячәкбез һәм бүләкләр таратачакбыз. Бик кызу булачак бүген, дуслар, әйдәгез әле! Көчле алкышлар, дуслар! Мы искренне рады приветствовать вас, егетләр. И перед тем, как мы приступим к номинациям, хочется отметить, что «Хәрәкәт» из небольшого конкурса всего за 5 лет превратился в проект, не побоюсь этого слова, международного масштаба. Әйе, кайчандыр номинацияләр саны да берничә генә иде, катнашучылар да Мәскәүдән генә иделәр. Ә бүген Хәрәкәт ул халыкара проект. Катнашучылар арасында Мәскәү, регионнар, хәтта бөтен дөнья. В 2019 году было подано рекордное количество заявок, среди которых есть участники из арабских стран и Европы. Следовательно, «Хәрәкәт» растет и становится популярным не только среди российских татар, но и тех, кто давно проживает на других территориях. Менә шундый ул беренче юбилей безгә бүген 5 яшь! Алкышлар, дуслар! Кадерле дуслар, әйдәгез хәтерләп китик, давайте вспомним, как это было, из чего все начиналось. Внимание на экран. Шоу. Воплощая лучшее. Кадерле дуслар, быелгы Хәрәкәтнең номинацияләре генә артмады, безнең катнашучылар саны да артты һәм заявкаларны без менә шушындый номинацияләр буенча кабул иттек. Беренчесе. Лучший проект в сфере сохранения и развития татарского языка и культуры. Татар телен һәм мәдәниятен саклап калу һәм үстерүгә юнәлтелгән иң яхшы проект диде бу. Лучший проект в области спорта и здорового образа жизни. Спорт һәм сәламәт яшәү рәвешенә юнәлтелгән иң яхшы проект. Лучший проект в области духовного и нравственного воспитания молодежи. Яшьләргә рухи һәм әхлакый тәрбия бирүгә юнәлтелгән иң яхшы проект. Лучший IT и бизнес-проект с национальным элементом. Информацион технологияләр һәм бизнес өлкәсендә милли үзенчәлекне чагылдырган иң яхшы проект. Лучшее молодежное объединение. Иң яхшы яшьләр берләшмәсе, югары уку йорты каршында эшләп килүче якташлыклар. И наши новые номинации «Лучший зарубежный проект» Иң яхшы чит ил проекты. и «Лучший татарский блогер». Иң яхшы татар блогеры. Победителя в последней номинации «Лучший татарский блогер» будете выбирать вы, наши дорогие зрители. Как мы это будем делать, мы вам чуть позже обязательно объясним. Ә хәзергә, хөрмәтле дуслар, әйдәгез, Хәрәкәт 2019-ның номинантларын бүләкләүне башлап җибәрик. Сез әзерме, дуслар? Егетләр, карагыз әле, ничек матур килеп чыга бит. Русча да, татарча да шушындый матур бәйрәмне алып барабыз һәм менә бөтен тамашачылар да безне аңлый, шулай итеп кабул итәләр. Тулаем синең белән килешәм, Сөмбел. Ничек итеп рәхәт. Казаннан килеп, Мәскәүгә, үзебезнең татар телендә, сезнең каршында аңлашып, сөйләп, шундый рәхәт. Һәм инде беренче чиратта шушы рәхмәтләребезне без безнең әби-бабаларыбызга һәм әти-әниләребезгә белдерергә тиешбез. Чөнки алар безгә туган телебезгә, милли гадәтләребезгә мәхәббәт уяттылар. Ә инде алга таба телебезне, мәдәниятебезне, гадәтләребезне киләчәк буыннарга җиткерү, дуслар, безнең кулда. Димәк, беренче булып, беренче номинация нәкъ шушы турыда да татар телен һәм мәдәниятен саклап калу һәм үстерүгә юнәлтелгән иң яхшы проект. Татарскую народную песню «Ух, Ерагин» в новом звучании исполнила наша любимая, талантливая певица, победитель и лауреат многих российских и международных конкурсов, основатель музыкального этнопроекта «The Shiklawik» Зарина Вильданова. Татар халык музыкасы уникаль, бай тарихлы, эчтәлекле һәм Зарина аны бүгенге көндә дә актуаль итеп башкарырга тырыша. Поэтому именно Зарина открыла номинацию «Лучший проект в сфере сохранения и развития татарского языка и культуры». Дуслар, һәм шуны әйтеп үтәсе килә, бу номинация безнең катнашучы проектларга иң бай номинация. Собственно, это не может не радовать, ведь именно сохранение языка и культуры первостепенно для всех нас. Итак, в нашей номинации представлены Детский татарский фестиваль «Балафест», Клуб знакомств «Шатлык», Игра «Милли Хазине», Разговорный клуб «Татар Спикинг Клаб», Объединение молодежи «Харакет Кэмп», Школа вокала «Sing a Song», Дизайнерская одежда «Идель», Детский досуговый центр «Балачак Иле», Интеллектуальная игра «Щиклявык», Объединение молодежи «Без Берге» Интеллектуальный клуб «Татар Мафия», и Татарская театральная студия «Хаят». Для награждения победителей в номинации «Лучший проект в сфере сохранения и развития татарского языка и культуры» на сцену приглашается депутат Государственной Думы Российской Федерации, председатель Комитета по делам национальностей Гильмутдинов Ильдар Ирекович. А также заместитель полномочного представителя Республики Татарстан в Российской Федерации по взаимодействию с органами государственной власти в сфере культуры, науки, образования и связи с общественностью Файзуллин Эмиль Венерович. Хәерле кич. Рәхмәт, хәерле кич. Хәерле кич, хөрмәтле яшьләр. Әлбәттә, туган телне белергә дә кирәк, сакларга да кирәк, язарга да кирәк. Менә бу язуда гына да ике хата бар. Татар телендә Мәскәүләргә бераз скидка. Аңа карамастан, хөрмәтле яшьләребез, мин теләр идем барыгызга да кая гына яшәсәк тә, кая гына булсак та, әлбәттә, үзебезнең телне саклау юнәлешендә читтә торырга түгел, ә катнашырга һәм ул һәрберебездән тора. Әгәр дә инде без кемдер менә кемдер килеп безне телгә өйрәткәнне яки анда каяндыр килеп абзыйлар Казаннанмы, башка регионнарданмы килеп кулдан тотып укытканда гына өйрәнсәк, ул әлбәттә алай булмый инде. Шуңа күрә әйдәгез Тагын да төрле проектлар уйлап чыгарырга, без әзер сезгә ярдәм итәргә. Менә мин шушы трибунадан әйтәм, без якын арада шушы яшьләр проектларына федераль автономия ягыннан грантлар бирәчәкбез. Шуңа күрә әгәр дә матур иттереп шушы темага багышланган проектларыгыз бар икән, без сүз белән генә түгел, ә финанс ягыннан да ул проектларны ярдәм итәргә әзер. Һәм шулай ук теләр идем, катнашыгыз төрле чараларда. Менә без үткәрәбез татар яшьләре көннәре, менә әле хәзер Казанда башланды төрки яшьләре көннәре, татар яшьләре активы һәм балалар активы, аннан соң тел лагерьларын оештырабыз. Әгәр дә мөмкинчелек булса, Кемгәдер шушы программаларда, проектларда катнашып, бергәләп эшләргә кирәк дип саный икән, рәхим итегез, без сезне анда кабул итәргә әзер. Һәм гомумән әйткәндә, тагын йомгаклап, безне нык борчый, безнең киләчәк яшьләребез телне беләләрме, телне саклауда катнашалармы? Һәм әгәр дә безнең тел булмаса, без алга таба бара алмыйбыз. Бу юнәлештә без хәзер федераль үзәктә, Мәскәүдә күп кенә чаралар күрә. Менә телләр саклау буенча туган телләрне фонд оештырдык. Хәзер туган телләрне укыту яңа концепциясе кабул ителәчәк, яңа укыту стандартлары, әсбапларын чыгару буенча шөгыльләнәбез һәм башка күп-күп-күп кенә чаралар бу якын арада федераль үзәк тарафыннан да алып барылачак һәм без регионнар белән эшләячәкбез. Кем шушындый программаларда катнашкан, бик зур рәхмәт, саулык сәламәтлек һәм Эмиль сүз әйткәннән соң без нәрсәдер эшләргә тиеш булабыз. И, башта Эмиль Венеровичка сүз бирәбез. Бик зур рәхмәт сезгә, уңышлар. Спасибо большое. От имени Совета молодежи хочется сказать отдельное спасибо Ильдару Ирековичу за содействие в приобретении татарских национальных костюмов, которые активно используются студенческими землячествами. Тагын кирәк булса тагын бирәбез. Бик зур рәхмәт сезгә, Илдар Ирекович. Бу яшьләр өчен бик зур ярдәм. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар, сәлам татар яшьләре! Беренчедән барыгызны да Татарстан Республикасы Премьер-министры урынбасары, Татарстан Республикасының Россия Федерациясендәге тулы вәкаләтле вәкил Раил Кәлимуллович Ахметшин исеменнән барыгызны да сәламлим һәм Татар яшьләре көне белән котлыйбыз. Әлбәттә, хәрәкәт бәйгесендә катнашкан проектлар алар барысы да мөһим, барысы да чынлап та кирәк. Алар күбесенчә иҗтимагый рәвештә тормышка ашырыла, на общественных началах. Алар, әлбәттә, бик күп көч таләп итә, энергия, акча. Сез моны оештыручылар буларак Бөтен акчаларны, ресурсларны табасыз, эштән соң, укудан соң вакыт табып бу проектларны тормышка ашырасыз. Шуңа күрә һәрберегезгә, һәрбер активистка, безнең яшьләр советыбызга олы рәхмәтләребезне белдерәбез һәм шулай ук һәрбер ярдәмчеләребезгә, меценатларыбызга шулай ук олы рәхмәтләребезне белдерәбез. Яшьләр проектлары хәрәкәте бик актив. В Москве действительно очень активная татарская молодежная жизнь. При крупных вузах Москвы действует на сегодняшний день 12 студенческих землячеств татарстанских, татарских клубов, которые объединены в Совете молодежи при полпредстве Татарстана. Они выполняют действительно созидательную, конструктивную работу. Мы активны в тех проектах, которые инициирует Татарстан. Например, великолепно в этом году летом провели конкурс красоты и таланта Татарказа. Сегодня наша финалистка Айсулу Мирхафизхан в Удмуртии, в Ижевске представляет наш регион. И мы надеемся, она принесет нам победу. И в следующем году, в 2020 году, в году, когда Республика Татарстан будет отмечать столетие образования Татарской ССР, финал международного конкурса Татарказы пройдет в Москве. Поэтому приглашаю вас всех, призываю 27 сентября поболеть за Айсулу Мирхафизхан. 19 октября мы все напишем с вами татар будем принимать участие в акции «Татарща диктант», которая проходит по всему миру. В Москве она и в Московской области также пройдет на многих площадках. Поэтому приглашаем вас принять в ней участие. Также вы узнаете, где можно изучать татарский язык. В Москве действительно возможностей очень много. В Татарском культурном центре, посредством онлайн-школы Анатори и других инструментов. Ну и 9 ноября приглашаем вас принять участие на пятом также юбилейном форуме молодежном МОС Москва-Татарстан, который пройдет в Корстоне с участием Рустама Нургалиевича Минниханова, президента Республики Татарстан, и других наших уважаемых земляков. Рәхмәт зур барыгызга да, хәерле кичләр. Хөрмәтле Илдар Эрикович, Эмиль Венерович, хәзер инде конвертны ачып, бу безнең беренче номинациядә җиңүчебезне игълан итүегезне сорыйбыз. Номинация «Лучший проект в сфере сохранения и развития татарского языка и культуры. Интеллектуальная игра «Чиклявек». Руководитель Тимуршина Гульназ Игоревна. Чикләвек! Без сезне сәхнәгә чакырабыз. Һәм инде әлбәттә җиңүчеләребезгә катырып-катырып алкышлар бүләк итик әле, дуслар. Победитель получает подарок от полномочного представителя Республики Татарстан, набор бытовой техники и сертификат от наших партнеров семейного ресторана халяльной еды «Дин Кафе». Тут фотографии. Мы благодарим вас, Ильдар Ирекович, Эмиль Венерович. Просим занять свои почетные места в зрительном зале. Бик зур рәхмәт сезгә. Да, буквально коротко, но еще я с пустыми руками, вот Эмиль говорит, не приходи лучше, я поэтому тоже от себя подарок, набор там для дома, я думаю, им будет полезно. Спасибо. И последнее. Я хотел бы актив наших землячеств, если возможность, приглашаю к нам в Государственную Думу, и мы с вами поговорим вообще о совместной работе. Может, найдем такие общие подходы, позиции. Милости прошу. Спасибо большое. Бик зур рәхмәт. Азат, татар сәнгате бит ул моңлы җырлар гына түгел. Шулай бит, дуслар. Инде очып-очып биеп куярга да яратабыз. Сөмбел, мин ана биеп китәргә мәллә? Дуслар, ишетәсезме, татар бию көе түгелме соң бу? Тыбыр-тыбыр тыбырлашып бергә басайык әле, уйнап, көлеп, җырлап, биеп бергә бәйрәм итик әле, дуслар. Каршы алыгыз, Илдан татар биюе ансамбле. One, one. Вилдан татар бию ансамбле көчле алкышлар! Көчле алкышлар белән озатыйк, дуслар! Әйдәгез, әйдә, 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 әйдә. Рөстәм, безнең татар халкы бит ул гомумән җыр белән генә түгел, теге сәнгать белән генә түгел, әле спорт белән дә дан казанган. Шулай бит? Дөрес, Батыр. Әйдә, искә генә төшерик соңгы Олимпия уеннары. Фигурное катание. Беренчелекне яулады кем? Татар кызы Алина Загитова. Дөресме? Дөрес, дөрес, әйе. Гимнастика. Беренчелекне кем яулады? Алия Мустафина, татар кызы. Шулай, дөрес. Аннан соң э, фигурное катание. Тагын бер татар кызы Евгения Медведева. Дуслар, Евгения Медведева, ничек инде ул бит, рус фамилиясе аның. Юк, Батыр, син белмисең, ул просто керәшен. Ә, Керәшен татары. Аңлашылды, ярар. Аннан соң, дуслар, дәвам итәбез. Э, Безнең бар әле Нурмөхәммәтов. Нурмөхәммәтов Маза тагын кем? Мухабиб Нурмөхәммәтов. Хабиб Нурмөхәммәтов. А, ну, Нурмөхәммәтов татар фамилиясе бит. Димәк, татар. Татар Да, егете. әйе, килеште. Ярар, аңлашылды. Э, Рөстәм, безнең бит э, киләсе номинациядә нәкъ менә спорт буенча. Спорт һәм сәламәт яшәү рәвешенә юнәлтелгән иң яхшы проект. Лучший проект в области спорта и здорового образа жизни. Көчле алкышлар белән каршы алыгыз, дуслар. Перед вами выступила юная талантливая гимнастка, воспитанница спортивной школы города Щелково Московской области, многократная победительница и призер муниципальных и областных соревнований Эмилия Разяпова. Алкышлар, дуслар! Батыр, карыйм да шушы яшьләргә, ничек иттереп, матур иттереп, шундый спорт белән шөгыльләнәләр. Һәм үземнең кинәт кенә спорт белән шөгыльләнеп китәсе килә. Безнең бит татар халкы ул гел спортив иде. Дөрес, дөрес. Элек-электән безнең татар спортчылары беренче урыннар яулый иделәр. Әйе, әлбәттә. Әйдә без, э, бәлки килгән кунаклардан сорыйк. Беләсезме, татар спортсменнарын кемнәрне тагын беләсез? Урыннан гына әйтергә мөмкин. Әйе, Кемнәрне фамилияләр. беләсез? Кем? Эмиль Гарипов. Ага. Дөрес, Ярар. алкышлар. Тагын, Хоккейчымы? Хоккейчы, әйе. тагын кемнәрне беләсез? Китте хоккей командаларын сөйләп. Дани Зарипов ди монда. Әйбәт, алар да безнекеләр. Әйе, тагын. Ага, Каноэ да. Каноэ, әйе бит әле, анысы да бар бит әле. Бар, Уйлап бар. торабыз. Шамил Ибатуллин. Марат Капкаев диләр монда. Бар андый, әйбәт. Бар, әлбәттә. Тагын. Хәтта ки без аны без монда бүген сәхнәгә чыгарачакбыз, дуслар. Тагын бармы? Марат Сафин, Марат дөрес. Сафин дөрес, бар, бар, әйе. Футболчылар бармы футболчылар? Кем? Билалетдинов. Әй, оныттык без аның турында. Безнең исемлектә ул юк иде. Касаев. Дуслар, менә күрәсезме? Дуслар, күпме безнең татар халкының горурланырлык шәхесләре бар. Безнең нәкъ менә киләсе номинация шушы спорт юнәлешенә багышланган. Әйе, ләкин Рөстәм менә Бу узган елгы Сабан туйда, Мәскәү Сабан туенда бит, безнең э, менә шушы э, спорт юнәлешенә, спорт номинациясенә кагылышлы һәм э, номинацияләр. Әйе, башка төрле бер спорт чалары бар. Әйдәгез аларны әйтеп китик. Социально-спортивное движение «Зеленый фитнес». Алкышларга була, дуслар. Татарча пейнтбол. Игътибарны экранга, менә ничек бөтенесе уза. Картинг Таткарт. Татарча волейбол. Хәтта волейбол татарча, дуслар. Һәм инде для награждения победителей в номинации «Лучший проект в области спорта и здорового образа жизни» на сцену приглашается основатель и руководитель Татарского спортивного союза Марат Шамилевич Капкаев. Көчле алкышлар, дуслар. А также заместитель председателя Совета муфтиев России, председатель региональной общественной организации Татарской национальной культурной автономии города Москвы Фарид Фарисович Фарисов. Алкышлар, дуслар. Марат Шамилевич, сезгә сүз. Хәерле кич, кадерле дуслар, исәнмесез. Добрый день, дорогие, добрый вечер, дорогие друзья. На самом деле очень приятно, неожиданно здесь присутствовать, потому что еще года два назад, когда появилась инициатива организации общественного движения «Татарский спортивный союз», о нас никто не знал, но потом с легкой руки руководства постпредства Республики Татарстан в России и при поддержке президента Татарстана Рустама Нургалиевича Минниханова создалась общественная организация, которая на сегодняшний момент насчитывает более 200 человек. Среди них профессиональные спортсмены, тренеры, физкультурники, люди, придерживающиеся здорового образа жизни. И около 20 филиалов по всей России открыты, в Крыму, в ближайшем зарубежье. Нам очень приятно, что такая номинация появилась в таком конкурсе, как «Хәрәкәт». И наряду с социально значимыми проектами, проектами, которые посвящены языку, сохранению культуры, появился такая номинация, как спорт. Поэтому мы очень рады. Поздравляем всех в здоровом теле, здоровый дух. Только алга, только вперед. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт, бик зур. Исәнмесез, кадерле дуслар. Кан кардәшләрем, милләттәшләр, барыгызны чын күңелдән сәламлыйм. Аеруча безнең сөйкемле хатын-кызларыбызны. Зинһар өчен гафу үтенәм, әгәр кыенсынмасагыз, миннән нык сәламлек, яхшы кәеф һәм җан тынычлыгы теләкләрен кабул итегез. Бу очрашуыбызны иң яхшы мизгелләре белән исегездә калсын иде. Кыюлыгым өчен үтенәм. Тик фикердәшләрегез белән аралашуыгызны бик кирәккә күрә генә өздем. Сынышларсыз, аралашмабыз бүген канәгатьләндерелмәгән кешебез булмаячак. Бу җыелыш безне берләштерә. Кайларда да яшәмәсәк тә, кем генә булмасак та, бу җыелышта гына без бердән милләтлегебезне ачык күрәбез. Иректән горурлык хисе тагы да арта. Онытмагыз, тегенеп егылсаң, күтәреп торгызалар. Рухың төшсә, таптап китәләр. Я приветствую всех, дорогие мои дети, внуки, друзья, соотечественники. Я очень рад находиться в этом зале и выступать перед вами. Я от имени муфтия шейха Равиля Гайнутдина, от имени почет нашего духовного лидера мусульман России и стран СНГ. Их представляют сегодня наши духовные лидеры, наш руководитель Совета муфтиев России Рушан Хазрат Аббясов, наш. В словаре дали нет таких слов, чтобы можно было бы описать, кто это. Просто скажу, все знают, кто это. Это Шамиль Хазрат. Он сегодня будет у нас тоже выступать. Также будет выступать великолепно. Я хотел бы сказать большое спасибо нашему ученику, который вырос в нашем культурном центре. Большинство выступающих, которые на этой сцене, тоже с Татарского культурного центра города Москвы. Неоценимую услугу оказал, конечно же, Ильдар Ирикович, который перед вами выступал. Ему очень большое-большое спасибо. Мы, ну, как, подставлял, подставляет, думаю, и в будущем будет подставлять свою крепкую нашу спину. Ильдар Ирикович, рәхмәт сезгә. Эмиль Венерович, великолепно. Горжусь вами. Растете. Ну, он за вами уже наблюдает с Кремля, мне звонили. Говорят, да, с такими темпами он уже хорошие высоты себе присматривает. Большое спасибо. Также хочу поблагодарить, Марат, вас. Помните, какие великолепные залы предоставлял он нам в комплексе Арбат называется, да? Большое-большое спасибо. В наставлении могу сказать только одно. Ваши возможности ограничены только вашими желаниями. Как только захотите, но не на секунду раньше, вы сможете все. Если будете едины, неразделимы и непобедимы. Я приветствую вас. Давайте похлопаем нашим спортсменам, которые должны сейчас выиграть. Номинацию откроет Марат Капкаев. Объясню почему. Вот здесь у нас есть такой парень, Ирик. Он меня приглашал на те выступления, которые были вот сейчас показаны. Я уже болею, я пристрастный болельщик, поэтому я могу открыть, а прочитать ту команду. Поэтому я... Итак, дуслар, спорт юнәлешендәге җиңүче. Итак, победитель в номинации «Лучший проект в области спорта и здорового образа жизни» Татарча волейбол. Руководитель хоккея Бурнашева Лилия Рустамовна. Алкышлар, дуслар. Наш победитель получает подарки от наших партнеров, несколько комплектов фирменной спортивной одежды от Марата Шамилевича и сертификат от ресторана халяльной еды Дин Кафе. Җиңүчеләребезне чын күңелдән котлыйбыз. Алкышлар, дуслар, һәм безгә күмәк фото. Хөрмәтле Фарид Фарисович, Марат Шамилевич, сезгә җылы сүзләрегез өчен бик зур рәхмәт. Уртак бер фото төшеп, без сезне шушы көчле алкышлар астына үзегезнең урыннарыгызга озатабыз. Фотога төшәбез. Ага. Тагын бер кат көчле алкышлар, дуслар, безнең мөхтәрәм кунакларыбызга. 28-го открытие культурного центра. Всех-всех приглашаем. 18 часов. Спасибо. Рәхмәт, Фарид Фарисович. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Батыр, менә без синең белән бүген Мәскәүгә килдек. Ничек итеп сине Мәскәү каршы алды? Ой, Рөстәм, Мәскәү, Мәскәү бик җылы иттереп каршы алды беренчедән, әйбәт. Поезддан килеп төштем, шулай рәхәт, кояш яктырта, мин елмаям шулай, урамнан рәхәтләнеп барам шулай. Гел менә күңел, күңел җырлый инде, әйбәт. Чыктым хәзер вокзалдан, инде тегендә басып тора шундый бер зур бер абзый, пеләш теге миңа болай иттереп әкрен генә килә бу. Карады да күзләремә, такси, надо, ди миңа әйтте. Һәм нәрсә дип җавап иттең син аңа? Мин нәрсә, мин теге батыр исемем, әйме, беренчедән. Икенчедән, нормальный татар җегете, кулымны йодрыкка шулай йомарладым, әйме. Карап тора бит инде миңа. Шулай кизәндем дә, әйме. Менә шулай иттереп куйдым дагын иңсәсенә. Әйтәм, дустым, такси кирәкми. Әйдә, чәй эчәбез, мин әйтәм, чәк-чәк белән мин сине сыйлыйм. Елмайдым аңа карап шулай мөлаем иттереп, матур иттереп. Дуслар, менә карагыз, ничек иттереп әхлаклы булу, ничек иттереп матур итеп кешегә җавап бирү, ничек ситуацияне бөтенләй үзгәртә ала. Дөрес, дөрес. Һәм безнең бит киләсе номинациядә шушы темага багышланган яшьләр рухи һәм әхлакый тәрбия бирүгә юнәлтелгән иң яхшы проект. Лучший проект в области духовного и нравственного воспитания молодежи дип атала. Тик аларны игълан итү алдыннан бераз гына уйланып алыйк әле, дуслар. Караңгылыкны куып килделәр фәрештәләр. Соңгы рәсүл иде дип, сәгать әйттеләр. Тугач та ул пәйгамбәр башын сәҗдәгә иде. Лә иләһә иллаллаһ дип, бер бармагын күтәрде. Лә иләһә иллаллаһ, лә иләһә иллаллаһ, лә иләһә иллаллаһ, Мухаммад Хабибаллаһ. Лә иләһә иллаллаһ, лә иләһә иллаллаһ, лә иләһә иллаллаһ, Мухаммад Расулуллаһ. Мәрхәбә я мәрхәбә, җир йөзен нурга күмде. Мәрхәбә я мәрхәбә, мәҗүс утын сүндерде. Өммәтеңнән салават, безгә җәннәт теләде. Адашкан адәмнәргә туры юлны күрсәтте. Изге Рабб аенда, 12нче кичендә туды нурлы пәйгамбәр, сөендереп барсын да. Тугач та ул пәйгамбәр башын сәҗдәгә иде. Лә иләһә иллаллаһ дип, бер бармагын күтәрде. Лә иләһә иллаллаһ, лә иләһә иллаллаһ, лә иләһә иллаллаһ, Мухаммад Расулуллаһ. Рәхмәт сезгә. Сезнең каршыгызда хәрәкәтнең инде тугры дусты, халыкара һәм бөтен Россия бәйгеләре лауреаты, татар эстрадасының танылган оригиналь җырчысы Илгиз Шәйхразиев чыгыш ясады. Но сейчас самое время познакомиться с участниками номинации «Лучший проект в области духовного и нравственного воспитания молодежи». Все проекты серьезные, все проекты достойны внимания, но тем не менее победителем станет только один. Итак, проект «Пой со мной» в поддержку людей с ограниченными возможностями. Фотовыставка Абянова Рената Ваисовича. Клуб создания семьи. Праздник учащихся мәдрәсә «Шәкертләр бәйрәме». Проект «Шатлык». Проект генеалогии нижегородских татар. Для награждения... И проект «Урман күле». Да, и проект «Урман күле», седьмой проект в этой номинации. И для награждения победителей в номинации «Лучший проект в области духовного и нравственного воспитания молодежи» на сцену приглашается представитель Совета муфтиев России, российский религиозный деятель, имам-хатыб Московской мемориальной мечети, исламский богослов, основатель мусульманского коучинга «Триллионер» Шамиль Аляутдинов. И координатор молодежной организации «Жилище Буын» Алмаз Ахатович Абдрахманов. Несколько слов. Но я думаю, каждый из участников этих проектов хорошо знает то, что, как было вначале сказано, реализовать их довольно сложно. Нужно иметь настолько сильное внутреннее желание, тем более это такой национальный проект. В России 150 разных народов, татарский народ один из самых многочисленных. Мне, например, повезло с супругой, то, что она из Татарстана, и мои дети, первый язык, который они знают, мои 6 детей, первый язык для них до детского сада – это именно татарский язык. Но именно когда люди включаются не только на уровне собственной семьи, в сохранение языка и культуры, но и делают что-то общественно полезное, организуют те или иные проекты, конечно же, это довольно сложно. То есть настолько должно быть сильное желание и месяцы, годы, возможно, в чем-то и десятилетия работы, чтобы потом вот эти несколько минут на сцене Но не думаю, что это именно цель, но не как некое поощрение для того, чтобы большее количество было участников. Безусловно, такого рода мероприятия очень важны. Поэтому надеюсь в каждом из нас и в наших детях, поэтому я взял здесь своих старших троих с собой. Очень важно, чтобы и духовная составляющая, да, и физическое развитие, в том числе, да, интеллектуальное, но интеллектуальное и физическое, и духовное в связи с национальной культурой, когда это тем более приобретает форму проекта, полезного для большого количества людей, то это, конечно же, классно. И всем божественное благословение, тем более тем, кто организует эти проекты, то, чтобы это все прирастало, становилось более крупным. Ну и, безусловно, как здесь было сказано, очень важно. И в современных реалиях довольно сложно, когда ты загораешься тем или иным и не потухаешь многие годы, как бы тебе сложно ни было. Именно такие личности, они движут историю вперед. И я думаю и уверен, что в татарском народе таких очень много. Главное, чтобы они не закапывали эти таланты, эту силу движения вперед, а наоборот развивали. И старшее поколение как раз в этом должно очень здорово поддерживать молодое. Ассаламу алейкум, дуслар! Мне бы хотелось выразить слова огромной благодарности организаторам данного конкурса, потому что за эти 5 лет конкурс «Харакат» смог превратиться из московского регионального конкурса в не только федеральный, а в международный проект, в котором участвует огромное количество номинантов. И мне было приятно сегодня видеть здесь на экране себя, потому что за эти 5 лет мы дважды участвовали в конкурсе и оба раза забирали заветную награду. И за эти 5 лет мы смогли выиграть несколько грантов различных фондов, департаментов города Москвы, в частности, выиграть президентский грант. И все это стало возможным благодаря той поддержке, тому признанию, которое мы получили на конкурсе «Харакат». Считаю, что самым значимым показателем масштаба пятилетнего юбилея конкурса «Харакат» является то, что мы, бывшие участники, победители конкурса, сегодня стали спонсором номинации. Рахмат! Уважаемый Шамиль Владимирович Алмаз Ахатович, просим вас вскрыть конверт и озвучить победителя номинации. Лучший проект в области духовно-нравственного воспитания молодежи «Шәкертләр бәйрәме» – праздник учащихся. Шәкертләр бәйрәме. Стоит отметить, что в этом году конкурс отметил свое десятилетие, и это действительно заслуживающий внимания проект, когда каждое лето один месяц дети готовятся, изучают духовные знания, и после этого в интересной форме на сцене это все демонстрируют. Победителя не видно на сцене. Шәкертләр бәйрәме в зале. Ильдар хазрат Алюдинов. Аплодисменты, Ильдар, аплодисменты победителя. Победитель получает подарки от наших партнеров, от молодежной общественной организации «Седьмое поколение», путевку в святые места Мекки и Медины, а также сертификат от ресторана халяльной еды «Дин Кафе». Коллективная фотография, и благодарим уважаемых гостей Шамиля хазрата и Алмаза. Благодарим и просим занять свое почетное место. И поздравляем еще раз проект «Шәкертләр бәйрәме» с победой в этой номинации.